Тапшыруның алдагы котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Мустеева Галия Нуралиевна хөрмәтенә юллыйбыз. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Истәлекле гомер бәйрәме белән ихластан аны әтисе Нурали, әнисе Дания, апасы Гөлнара, җизнәсе Арыслан, племянниклары Усман, племянницасы Амина, барча туганнары һәм дуслары да котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Яраткан балабыз, син безнең көтеп алынган, кадерле кызыбыз булып дөньяга тудың. Син тугач, тормышыбызга ямь керде. Шул чактан алып бик күп вакыт узды. Инде үзеңнең балаларың да әкрен генә үсеп киләләр. Ләкин син безнең өчен һаман бала әле. Кадерле без, син иң җитдисе, иң рәхимлесе, иң кайгыры тушаны булып чыктың. Ата-ана хакын хаклап яшәүче сабыебыз син. Моның әҗер савабын ике дөньяда да биләргә насыйп булсын. Рәхмәт киявебезгә дә мөмкинлек булган саен ярдәм итеп, кунакка килеп яшәгәне өчен. Кызым диеп, иртән күзем ачам, балам диеп ятам төннәрен. Ардым икән, барсын өлгердеме, ничек үтте димен көннәрең. Туган көнең килде, бу зур бәйрәм, без җыелдык сине котларга. Насыйп итсен иде баламныкы барсы әйбәт диеп уйларга. Сау сәламәт булып имин яшә, кайгылары калсын үткәнгә. Бүген бәйрәм синең туган көнең, без бәхетле алар җиткәнгә. Яраткан, кадерле сеңелем, сөекле апабыз. Әле ярый син дөньяга тугансың. Син булмасаң, мин бу дөньяда ничек яшәр идем соң? Апа сеңелле булып яшәү иң олы бәхет ул. Чакрымнар арабызда булса да, күңелебез безнең җылы туганлык хисләр белән бәйләнгән. Мин тәүлекнең кайсы вакытында гына шалтыратсам да, синең сорауларыма да, моң-зарларыма да битараф калмаячагыңны беләмен. Бар серләремне дә курыкмый сөйли алам. Шатлыкларымны икеләтә арттырып, бәхеткә күмелеп каршылыйсың, кайгыларымны уртак бүлешәсең. Матур гаиләңдә тату килеш, балаларыгызны үстереп гомер кичерегез. Бар эшеңдә дә сине гел уңышлар гына әйдәп барсын. Без сине бик яратабыз. Сеңелем минем, кытлың бәйрәм белән, җиргә аваз салган мәлләрең. Теләгем бер, тик бәхетле булсын, алда киләсе бар гомерләрең. Көннәр саен аяз таңнар атсын, булытлар күгеңне япмасын. Бер нинди борчу сагышлар күңелеңдә һич тә калмасын. Яратабыз сине бик сеңелем, сокланып та сиңа яшибез. Әле ярый тугансың да, безгә җаныбыз була алгансың дибез. Бәйрәмеңдә котлап теләкләрне шигъри юллар аша җиткердек. Котлар өчен ихлас күңелләрдән аңа үреп җырлар да бирдек. Хөрмәтле Галия Нуралиевна, туган көнегез котлы булсын. Алдагы җыр бары сезнең өчен яңгырый.